Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Ахсану ан-наси кыраатан аллази иза раайтаху Якрау, хасибтаху яхшаллах. Кур'ан укыган кишләрнең иң яхшысы. Кур'ан укыганда син аларны Аллаһтан курыккан халда күрәсең. Син аларны Кур'ан укыганда Аллаһтан курыккан халда күрәсең. Бу кеше бу сүзләрне ишеткәчтен уйларга мөмкин. Ничек инде Коръан укыганда Аллаһтан куркып була ди? Ничек инде син аны Аллаһтан ничек моны аңларга? Ничек моны аңларга? Коръан укыганда, Коръан укыганда Аллаһтан курка. Шулай Коръанның матурлыгы белән гаҗәпләнә. Гүммән Коръаннан лаззат ала. Бар ди Коръанны ұр гараптан да укыган кишене. Аллаһ

Жибәрген мұғжизаны, Қыр'анның матурлығын тәржіме ұқан кіші аңлай алмай. Хәм сен Аллахтан құрыққан хәлді көресін Қыр'ан ұқанда. Яны енді аның ғачепленгенін көресін Қыр'ан ұқанда бар тек ғарап тілінде. Ғарап тілі білуші әм ғарап тілінде ұқан кішіні кіні. Хәм көрбіз сұлайық бүгін матурлығын кішінің тауышынан Хәм намазларда күп кіші Мнау матур окыды. Мнау бу кеше матур окыды. Улаңанчык бәйән бәйән бирә. Улаңанчык бәйә бирә, бардэк аның тавышы нагына. Кур'кул, Кур'ан окушы кызгынышха каршы Кур'анны матур окыса да, ләкин аның нагынын аңламай. Ол хәтта нәрсә угын аңламай. Маңа мисал китеп китерә бу шигыр окушыны. Шигыр окушыны. Аллаһ бар мисаллардан да ул, ләкин Агар, мәсәлән әйтик, бер кеше шигыр укый хамбу Һәм бу кеше шигырь укыганда бераз сугыш турында укый башлый икән, я койгы турында укый башлый икән, шатлыклы тавыш белән укый, я күлә. Шәм шулай киресенчә бәхет турында укыганда, уен күлке турында укыганда җылый башлый. Тавышы кылтырый башлый. Матур булган моның укылы. Хатта тавышы белән матур? кыса да бу киши мотору киме. Таңлап туган киши әйтешек бу бер нәрсә мы әле Шулаймы? Шулай кур аны неген. Кызганычга каршы күп киши Кур'аны мәгънәсен аңламый. Хәм син аны күрәсең, хәм син аны ишетәсең, Аллаһ ут белән, газоб белән куркыткан аятларда ул шатлыклы тавыш белән оқи Хәм Аллаһ белән шатландырган Узынын эжир саабы билан бахт билан шатландырган аятларда кирисинче синан тавышын кылтыраган халда көрәсен. Чөнки бу киши Куръанны аңламый. Хам шуңа күрә Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Куръан оқыган кишләрнең иң яхшысы" диде. Куръан оқыганда синаларны Аллаһтан курыккан халда көрәсең.